ИФМК, Татар Тим. Татфакта татар телен җәмгыятькә күрсәтүче организациялар бар. Әйдәгез карап үтик, шундый организацияның берсендә. Так, коллега әфәнделәр, исәнмесез, значит, без монда татар телен глобализация, гиперболизация, импровизация, пешенизация һәм башка крутой сүзләр ясарга дип килдек. Значит, кем нәрсә әзерләде? Без менә коллегалар белән татар супергеройлары уйлап чыгардык. Ну-ка, Менә күрсәтегез. карагыз, беренчесе Человек-тавык. Нишлисең ул? Человек-тавык менә кулы белән күкәй сала менә булай итеп. Ой-хай, ой-хай. Менә без бөтенебез дә беләбез. Чак Норрис, нәме? Әйе, беләбез. Татарларда Ушак Норрис. Ох ты. Шәп булды бу. Менә халкны бөтенебез дә беләбезме? Без алга таба киттек. Безнең халк түгел, халык. Во, монысы вообще яхшы булды. Вот. Молодцы. Так, сездә нәрсә? Менә без коллегалар белән уйлаштык та, Илназ Сәфиуллинның роботын уйлап таптык. Һәм ул фәлсәфи сораулар бирә. Ну-ка, күрсәтегез. Bu yıllar kimning kelajagi Дөрестән дә көн Чынлап та, чынлап та. Тыңлаңыз. Күпме dünyada hasretler күпме хәсрәт. Siz eserme İşitmeyim eserme Так, мин моны аңламадым. Бу әле шайтан версия гына. Нәрсә? Ну, демон версия. Так, ярар, булды. Алып куйгыз шуй. Туктагыз әле. Сез үзегез нәрсә уйлап чыгардыгыз? Минме? Әйе. Мин вообще-то тел өйрәнүнең яңа ысулын таптым. Музыкальный ысул. Вот, Йылдыз, инглиз теленә әни ничек була? Мазы, Әти, фазы, әни әти, мазы, фазы. джентльмен. Тин тин дир тир тир. Ой, шәп булды бу. Булды, җитте. Ләкин бу әле барысы да түгел. Менә мин чит ил җырларында татар сүзләрен таптым. Инага шаптырмадың, кындырма, коптырмадың, чәчәкләр иснәтмә. Yeah, my mama, she told me don't worry about your size. Suplico que no salga el sol. Bailando Bailando Tu cuerpo y en mí Let me tell you the story of that guy. Can't feel anything. When will I learn? I push it down. Push it down. İnağa şaptırmadın, kındırma, koptırmadın, çeşitler isnetmedin, siyemdikte ey. Менә күргәнегезчә, татар теле бик камил тел. Һәм без бу телне якларга һәм сакларга тиешбез. Татар Тим КВН командасы бу эшкә үзелешен кертте. Рәхмәт, дуслар. Yazmışına beyle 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 Yazma